Соғышы шырында оларға 2 ләте ауырға туры келген. Нәқ шул фидақарлыкка хөрмәт йөзеннән шушы көннәрдә Кайбыш районында сугыш шыр балаларына багышланган һәйкәл ачылды. Район күләмендә көтеп алынган тантаналы чарадан Мөршидә Җихан репортажы. Бер минуттанлык белән искә алу. Бу мизгелдә ятимлек, туллык, ачлык, ялангачлык ачысын кичергән фидакар халкыбызның каһарманлыгы күз алдына килеп баса. Күңел йомшара, йомшармаслыкмыни. Олы Кайбышта һәйкәл ачу тантанасында катнашкан тыл ветераннары балачак язмышларын сөйли башлагач, күз яшьләрен тыярлык түгел. Әтидән бик кечкенә калган инде мин. Әтине белмим, әтине бер дә белмим. Ben kolhoz bakşasından indi. Mine kışalına da kırırga jaramıydır ya. Üzümüz aldan barabız indi metrek jiyip. Anı jiyip kaytadır ya. Bizden kartebi var ya. Ol indi işkertip bizge kıymaklar pişirip. Şul metrekten indi. Neyip aşatadır ya bizne. Galana ya, kayakka kiyirge yok. Müslime apaның мәттік дигәне қыр өстендә қалып ішіген бәрәңге. Туйганчы икмәк ашау тишкәгенә керәйде дип искә ала Мөрәледән килгән Мидхәт Хәсәнов. Ул әтисен бөтенләй белми, әнисен агач баса. Мәктәпкә барганчы барса, сыйырга саламак баҗабыз кырдан. Шона беләндән мәктәпкә барабыз, нәшүли. Жагырга үтен юк. Аны үтен жага барган, чепчи үтен җанмыйда буланы. Алар күргәннәрне сөйләп кенә бетерерлек түгел. Җир шарын кат-кат чырнарга җитә дип уртаклаша 9нчы дистәне баклап барган әби бабайлар. Сугыш чырында үземнең әтиемдә, кайнатам да сугышта булдылар. Аллаһның рәхмәте белән икесе дә сәламәт кайтты. Үземнең әтием Ленинград блокадасында Ладога күлендә, боз өстендә илемтәше булып җирде. Мәйетләр арасында үзенең җылый-җылый сөйләйде. Ничек анда кайсы аяксыз, кайсы кулсыз мәйетләрдә шунда үлеп жата, шулар арасында илемтә сузып җирдек дип. Кайнатам инде машинада шофер булган һәм немец тылына кирип, машинасын заправить итеп чыккан. Аларны сөйләйдер. Бабам Солда булып, сугыш чорында чабаталарын ясап, базарга алып барып, шәр сумга сатып кайта иде. Ул безгә гаиләгә бик булышкан инде. Менә шундый авырлыклар кичергән сугыш чоры балаларына кызганычка каршы вакытында кадер хөрмәтне җитәрлек дәрәҗәдә бирә алмый калдык дип исәпләүчеләр дә бар. Бүгенге көндә сугыш ветераннарының балаларына әйберләр, яки ветераннарга бүләкләр биргән вакытта сугыш чоры балалары һәр вакытта да читтә кала. Менә бу шул балаларның күз яшьләре, бу шул балаларның ашы язмышларын гәүдәләндерелгән һәйкәл булсын иде дигән теләк белән шушы һәйкәлне ачарга Кайбышта сугыш чоры балаларына багышланган һәйкәл булдыруны иң беренче отставкадагы хәрби офицер Илһам Хөснетдинов тәкъдим иткән. Мин ветераннар советына тәкъдим иттем. Безнең бөтен мәктәпләрдә бар 16 юнармия отряды, яшь балалар үзләренең әти-әниләренә мөрәҗәгать иттеләр. Аларның координаторлары бик күп эшләделәр. Hayırlı сәгатьтә добрый путь. Тантаналы чараны ачкан район башлыгы фикеренчә, сугыш чоры балалары язмышы һәр гаилә өчен уртак. Бөек Ватан сугышы җиле шакымаган бер генә капкада юк. Апаларны күреп торасыз, кайсы җылы, кайсының 5-6 кеше калган бит инде алар гаиләдән. Шуның өчен бу бик кирәкле эш дип саныйм мин моны, кирәкле акция, киләчәге өметле, матур булсын. Без инде менә бу җирдә җыелып, үзебезнең искә төшереп, үзебезнең бабаларыбызны, әбиләребезне менә ул бер шундый җир булды дип әйтергә кирәк. Авторы Чаллыдан рәссам һәм сынчы Вадим Ихсанов. Сугыш чоры балалары хөрмәтенә ниятләнгән һәйкәл төзелешенә Кайбыш районы халкы да зур өлеш керткән. Шул исәптән әлеге районда туып үскән иганәчләр дә ярдәм иткән. Бик матур проект булды. Шуңа күрә көтеп, теләп һәм бик матур мемориал дип әйтим инде. Монда күп дуслар бар, шуңа күрә бик матур булды. Һәйкәлнең урыны да бик истәлекле. Янәшәдә генә Кайбыш колхозчысы дип аталган самолет макеты. Тарихи чыганакларда язылганча 1944 елны Кайбыш колхозчылары җыеп биргән 1 миллион 300 мең сум акчага Казанда
P-8 сугыш очкычы төзелә. Нәкъ шул самолетта майор, Советлар Союзы герое Василий Обухов Берлинга кадәр җитеп, җиңү көнен якынайта. Кайбыш тарихы гына түгел, ил тарихына язылган мондый каһарманлыкны беркемнең дә онытырга хакы юк. Bu bir халык һәйкәле санала. Халык һәйкәле саналгач, аның эскизларын, аның дизайнын халык белән киңәшергә булдык без. Сугыш чоры баласы дигәчтен бит инде ул ниндидер бер баланы, яисә ике баланы гына күздә тоталар иде. Ә менә бу образлар баланың үзе, баланы ничек әнкәсеннән айырасың? Ә менә ул шушы балаларны тәрбияләгән образда кебек шалгысын, эш коралын җайлап биргән бабалардан аермаска һәм менә шушы эскизлар әзер булгач, бөтен кешенең беренче хиссе елыйсы килеп китә диләр. Чынлап та бу җыелма образлар барсы да бик моңсу хатирәләр белән бәйле. Үткәннәр аша киләчәккә атлыйбыз. Яңа буын эчендә әби бабаларының батырлыгы үрнәк. Шуңа да Кайбыш районының яшь гаскәрчеләр клубына йөрүчеләр патриотик чараларның үзәгендә кайный. Biz инде үзебезнең тарихны сакларга тиешбез. Без онытмаска тиеш. Нинди сугышлар булганны, нәрсә булганны безнең районда. Шуңа күрә инде һәйкәлләр дә ачырга кирәк. Медальләр дә бирергә кирәк инде абыйларга. Һәйкәл ачу тантанасыннан соң сугыш чоры балаларын олылау авыл мәдәният сараенда дәвам итте. Кайбыш районында беренче тапкыр сугыш чоры балаларына медальләр тапшырылды. Менә бу медальне минем үземнең хезмәтем миңа карап бирелгәндер инде дип уйлыйм. Аларга бик зур рәхмәт. Мин үземдә 7 класска кадәр уже ат җигеп йөрдем. Монда авылда ул вакытларда инде сугыштасың. Нигә без генә күтәрелеп кенә киләбез. Менә шул аларның шул тырышып эшләүләрен, урак урганниләрне уракка бу китүләрен мин хәтерлим әле. Кайбыш районында сугыш вакытында тылда көнне-төнне ялгап эшләгәннәрнең тулаем исемлеге дә төзелә. Әлегә 2000-гә якын кеше барланган. Сугыш чоры балалары һәйкәле дә шул игелекле эшнең дәвамы. Бик зур рәхмәт. Безне искә төшереп чакырган өчен шушы Кайбыш авылында яшәүебезгә хәзер 55-56 ел мин яшим шушы Кайбышта. Бик күрдек, Нуразында күрдек, Кайбышта рәхәтендә күрдек. Аллаһ шушы тормышта яшибез рәхәт, Аллаһка шөкер. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, Кайбыш районыннан.